Миллионов подписчиков. Что ударить? Ты что ли? А ты сколько скажешь? 10. 30. Я и сам. Да, блин, тут белый шаг. Я понял, да. Еще на халяль написано. А, теща, конечно. Лучше деньгами, чем дарить всем. Нет, твоя мать, твоя Лучше. жена. Это шея положено в шкаф, а Вообще, Твоя мой мать моей даешь жены. потом. Мать моей жены же? Нет, твоя мать. Она. я говорю, что Да, 12? моя мама моей жены. По 15 хотя сам. Свекровь. Свекровь, да, До свидания. да. Свекровь. а через них надо налог платить. Где? Какой-нибудь сувенирный наш? Волнений каких-то. Минимум как Мухаммед, что ли? Я сказали, начнут, да?
Еще водитель Это элементарная вещь. Видите? Я хочу брата съездить туда шагом. Да прямо зашли. А украинская да, он знает это. Что за паник? А? Нет, я просто Hayırlı gün, hürmetli dostlar. Келін һәм қайнана дип аталган бәйгенең җиңүчеләрен котлау тантанасын башлыйбыз. Татарстан Республикасы Президенты каршында татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән Сөембикә журналы бергәләп үткәрде бу бәйгене. Ул ел дәвамында барды. Килен һәм кайнана. Ике урадагы мөнәсәбәтләрнең матурлыгы, якынлыгы күбрәк кемнең зирәклегенә бәйле. Кайнана хакы, Алла хакы ди халкыбыз. Иренең әнисе үзенекеннән торы ярмасы кадәр генә ким булырга тиеш дигән динебездә. Бәйгегә килгән хатларны укыганда кабат шуңа инандык. Гаиләдәге матур мөнәсәбәтләрнең башы нәкъ менә килен белән кайнананың уртак тел табуына турыдан-туры бәйле. Килен белән кайнана дус тату икән, ир белән хатын арасы да килә. Андый гаиләдә балалар да ныклы тәрбия алып үсә. Халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын белә туган телендә, әти-әнисе, әби-бабасы телендә сөйләшә. Мамык мендәрләргә төренеп килен төшә бүген авылга. Шагыйрь Роберт Миндулин сүзләренә композитор Рөстәм Яхин музыка язган килен төшкәндә дигән бу җыр инде 40 елдан артык җырлана. Бер генә туй да бу җырдан башка узмыйдыр. Сезнең кошыгызда Татарстанның ат казанган артисты Ойгөл Баева каршы алыгыз. Хайырлы көн, хөрмәтле дуслар. Сезнең барыгызны да шушындый матур, ямьле бәйрәм белән котлыйсым килә. Килен һәм кайнана мөнәсәбәтләре һәрвакыт якын, һәрвакыт мәхәббәтле булсын.
Рәхмәт ясың. Ой, Гели Бариева, әйдәгез тагын бер кат кул чабыйк әле. Бәйгегә килгән хатларны без башта ук 2 төркемгә бүлеп куйдык. Беренчесе кайнаналары инде мәрхүм булган киленнәрнең хатирәләре. Аларның һәрберсеннән җылылык бөркелә, әйтергә өлгермичә калган рәхмәт сүзләре ишетелә. Икенче төркемгә караган хатларның авторлары бүген дә кайнаналары белән бергә бер түбә астында яшәп ята, матур итеп яшәп ята. Социаль челтәрләрдә кайбер төркемнәрдә киленнәр кайнаналарын яманласа, безнең Сөембикә журналы битләрендә һәм сайтта киленнәр кайнаналарын мактады, ел дәвамында мактады. Һәм алай гына да түгел, үзләре әйткәнчә, алар кайнана түгел, алар икенче әни. Шарабызны ачып җибәрү һәм җиңүче гаиләләрне котлау өчен сезне Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе урынбасары Әхмәтова Әлфия Фәнис кызына бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле конкурста катнашучылар, җиңүчеләр, шушы бәйгене оештыручылар. Килен һәм кайнана арасындагы мөнәсәбәтләр, татулык, дуслык, гаиләдәге тынычлык, өлкәннәргә карата хөрмәт бу безнең халкыбызның элек-электән гореф-гадәтләренә салынган һәм бу әхлакый, тәрбияви нигезе. Менә шушы матур конкурсны оештырып, бөтен республика күләмендә яңа ниндидер бер гаиләләрдәге матурлыкны чыгарган Сөембикә журналы редакциясенә без зур рәхмәтебезне белдерәбез. Без һәрберебездә хатын-кызлар. Кайчанда бер көн без киленнәр, киләчәктә кайнана булачакбыз. Һәрберебез шушы юлдан үтеп, шушы рольләрне башкара. Һәм инде дөнья булгач төрле хәлләр була. Тормыш сыный. Шушы мизгелләрдә бер-береңә карата хөрмәтне югалтмыйча, бер-береңә карата мөнәсәбәтне, ихтирамны саклап калу бик зур, мөһим бер эш булып тора тормышта. Мин инде уйлыйм, кайнана зирәклек, сабырлык белән, киленнәр тыйнаклык белән аерылып торырга тиеш дип уйлыйм. Менә шушындый гаиләләрдә үскән балалар да киләчәктә үзләре дә матур гаилә төзеп, яхшы әти-әни, ихтирамлы, игътибарлы килен һәм кияү булып үсәчәкләр. Тагын бер кат конкурсны оештыручыларга рәхмәт. Җиңүчеләрне котлыйбыз чын күңелдән. Безнең халкыбызда матур татар гаиләләре, алар үрнәк булып тора, бу безнең горурлыгыбыз. Алга таба да алар киләчәктә күбрәк булсын. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Әлфия ханым. Һәм инде хәзер без сезне шарабызны ачып җибәрү һәм җиңүчеләрне котлау өчен Сөембикә журналының баш мөхәррире Лариса Маликовага бирәбез. Каршы алабыз. Хәерле көн, хөрмәтле кунакларыбыз. Без комиссия белән берлектә инде 2 ел дәвамында зур матур проектлар алып барабыз. Беренчесе ул татар гаиләсе үрнәк алыгыз булса, быелгысы инде ул татар гаиләсе килен кайнана. Быелгысына килгәндә мин үзем 2 кайнана мәктәбен узган килен. Бер кайнана мине эшкә сатып калса, иртә белән эштә мине инде икенче кайнана каршы аладыр, яшь кайнана. Шуңа күрә мин әйтә алам, килен белән кайнана мөнәсәбәтләре ул хөрмәт кенә түгел, ул ярату да, сабыр итү, зирәклекне. Миңа калса, бүген бу сәхнәдән әле бу сыйфатлар тагын да яңгырачаклар һәм истәлеп тә торачаклар. Бәйге дәвамында шундый очраклар булды. Журналистлар тәкъдим итәләр безнең бәйгедә катнашыгыз дип. Мин сезгә матур итеп сөйли алам. Әмма бит авыл халкын алдалап булмый диючеләр булды. Дөрестән дә күршеңне алдап булмый, туганыңны алдап булмый. Димәк, безнең бу бәйгедә катнашкан барлык килен кайнаналарның мөнәсәбәтләре
дөрестән дә үрнәк алырдай. Һәм инде биредә бүген иң-иң-иңнәре. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм дә инде менә башлап җибәрәбез. Хәерле сәгатьтә. Рәхмәт сезгә, Фариса ханым. Чыннан да без башлыйбыз һәм инде җиңүчеләребез белән дә танышыйк. Килен кайнана туфрагына номинациясендә җиңгән авторларның хатларындагы кайбер юлларга да күз салыйк. Энҗе Файзрахманова. Казан медицина институтының 2нче курсында укып йөргән чагым. Февраль ае иде. Әти Казанга җыелышка килгәч, булачак кайнатам белән очрашкан һәм ул аны үзләренә кунакка чакырган. Әтигә ияреп, аларга мин дә кердем. Рушан белән без шунда таныштык. Аның әти-әнисе бу бала безгә булырга тиеш дип хәл иткәннәр. Сабан туйдан соң алдан әйтми кинәт өчәү безгә кунакка кайтып төштеләр булар. Рушанның әнисе җайлап кына сүз башлады. Безнең шундый ният бар, балаларның башлы күзле булыр вакытлары җитеп килә. Кавыштырыйк ди. Шулай итеп мин аларның бу сагасын атлап кердем. 30 елга якын бергә тордык без. Айрым яшәргә дә була бит дигән уй башыма да килмәде. Менә шундый матур юллар, әйдәгез тамырга алкышлап алыйк. Бу Энҗе Файзрахманова хаты. Дәвам итик. Диләрә Гыймранова. Без әни белән 28 елдан артык без бергә яшәдек. Кайнанама әни дип әйтүнең бернинди авырлыгын да тоймадым. Син яраткан, син гомер итәргә дип кушылган кешенең әнисе бит ул. Аннары иренең әнисенә әни дип дәшү ул бит безнең гырыф гадәт. Төптән уйласаң, ул булмаса синең яраткан кешең дә булмас иде бит дөньяда. Әни дип дәшү ихтирам итүдә. Шуңа күрә дә бөтен киленнәргә әни дип әйтегез дип киңәш бирәм. Кайнана белән киленең матур яшәүенең иң беренче сыры күндәмлектәдер. Бер-береңне хөрмәт итүдә, дус булуда. Кайнатаның бер акыллы сүзе бар иде. Ике ишек тишеп, ике якка чыгып йөрергә язмасын дия иде. Башта нәрсә хакында сүз барганын аңламадым, яши генә төшендем. Ике ишекне гаиләләрдә күбрәк акча аркасында тишәләр дә. Рәхмәт кайнанама, аннан проблема ясамады. Мин дә ясамадым. Бары бергә югы уртак булды. Менә шундый язма. Рәхмәт. Һәм инде 3нче җиңүчебез Ләйлә Галимуллина язмасы. Әнигә ирем белән икебез арасындагы булган хәлләр турында сөйләми идем. Бер тапкыр гына әйтергә туры килде. Икенче балам белән авырлы чагым. Күбрәк эшләп ташладым, бугай башым авырта башлады. Дару эчтем дә яттым. Үз хәлемне белмәгәч, нигә икенчесен алып кайтырга кирәк иде? Дәваланырга иде башта, диде ирем. Күңелемә бик тиде бу сүзләр. Еладым инде, күзләр кызарды. Нәкъ шул вакыт әни килеп кермәсенме? Нәрсә булды? Сөйлә, нигә еладың ди? Әйтергә туры килде. Әни ирем каршына басты да, яңадан Ләйләнең күзеннән бер тамчы яшь чыгарсаң, үзеңә үпкәлә диде. Менә шундый язма. Килен кайнана туфрагына номинациясендә җиңүче хат авторларын һәм аларны котлау өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Дәүләт Советының бюджет салымнар һәм финанс комитеты рәисе урынбасары Камил Әзгат улы Нагаевны сәхнәгә чакырабыз. Татар гаиләсенә хас булган төп рухи кыйммәтләрне, туган телне, йола һәм гореф гадәтләрне, динне саклап килен кайнана мөнәсәбәтләренең матур үрнәген күрсәткән өчен сезгә, кадерле җиңүчеләребезгә, Оренбург осталары бәйләгән затлы шәлләр бирелә, бүләкләнә. Энҗе Файзрахманова Казаннан, рәхим итеп, сәхнәгә чакырабыз сезне. Чаллыдан Ләйлә Галимуллина һәм Әлмәт районынан Диләрә Гыймранова. Менә алар безнең җиңүчеләребез. Әйдәгез тагын бер кат алкышлап алыйк аларны. Хәерле көн. Мин чыккач бер-ике сүз әйтмичә булмыймы, әйме? Хәерле көн, хөрмәтле ханымнар, хөрмәтле дуслар, Ларис ханым. Бик зур рәхмәт шушындый бик матур кичәгә бәйрәмгә чакырганыгызга. Чыннан да беренчедән монда барыгыз да беләсез, Марат Утыш булырга тиеш иде. Менә бүген ул Мәскәүдә, чөнки беләсез бит быел бик зур бәйрәм, безнең болгарлар ислам динен кабул иткән 1100 еллык
бәйрәме һәм бүген ул Мәскәүдә йомгаклау булганда безнең президенттан да барачак. Шуның өчен рөхсәт итегез, беренчедән менә шушы безнең татар телен һәм башка милләт вәкилләренең телләрен саклау һәм үстерү комиссия мәсьәләләре җитәкчесе Марат Гатов улы Әхмәтов исеменнән сезгә күп зур кайнар сәлам тапшырырга. Мен тапшырдым сәламны. Бик зур рәхмәт әйтергә кушты. Чыннан да менә Сөембикә журналы былтырда бит инде зур проект эшләде. Татар гаиләсе үрнәк алыгыз дигән гаилә һәм аның нәтиҗәсен без былтыр милли китапханәдә бу бик матур үтте, чыннан бик матур үтте. Менә мин бер-ике сүз Сөембикә журналы турында әйтмичә калдыра алмыйм, чөнки менә без бит инде мин үзем бюджет комитетында эшләсәм дә комиссия эшләгән күрә Марат Гатов улы мин районнарга чыкканда Камил китапханәләргә, район үзәкләренә һәм авылларда кирип чык әле, карап чык, сүзе булышабыз бит инде менә матбугатка ничек анда халык укый микән аны дигәч, мин күп кенә китапханәдә булам, төрле районнарда булам. Менә шуннан да мен сорыйм, ни китапханә эшчеләрен әйтәм, ничек укыйлармы? Теге Ларис ханым, сезнең менә бу нидә бәйрәмдә булган түгел, бөтен районнар, барлык районнарда да иң күп укыганы Сөембикә журналы диләр. Әле шират торып укыйлар дип әйтәләр. Аны мин Маратша кайтып сөйлим менә монысы. Шуннан былтыр бик матур проект бик. Һәм менә бит инде быел шушындый проект Килен һәм кайнана проекты әйтелде. Мин карадым журналны, карадым, монда килгәч бит укымыйча килә алмыйм бит инде, әйме? Карадым, икенче саннан тотынып, 10 хикәя дим мин аны, хат дим, әле даже язып алдым менә унысын да укып чыктым, унысын да, барсын да укып чыктым. Чыннан менә анда төрле хикәяләр бар, яшьләр язган хикәяләр бар, улы апалар язган хикәяләр бар. Менә дөресен әйтәм, бер дә җан алып әйтмим, менә һәрберсен укыганда күземә яшьләр тыгылды. Һәрберсен укыганда, чөнки без үзебез дә кемнеңдер баласы. Мин үзем, минем әни 7 малай үстерде. 12 кешедән торган гаиләдә ек. Минем әни килгәндә дәвәни исән иде. Гарип апа, дәва апа исән иде. Әтинең кияүгә чыкмаган сеңелесе исән иде. Без 7 малай, әти әни 12 кеше үстек, 7 малай. Шуның өчен әни менә анда үзе килеп булып чыккан һәм 7 малайның килендә караган урыны җмакта булсын. Менә шуның өчен менә шушы әсәрләр дим мин аны, менә хат дим, әсәр дим, менә аның кай белән даже корреспондент язган. Менә шул хәтле матур, шул хәтле кирәкле менә хатлар алар. Чыннан да менә бу татар телен саклауда гына түгел, милләтебезне саклауда зур эш эшлисез. Зур эш эшлисез, Ларис ханым, чыннан да. Бик зур рәхмәт сезгә шушындый, менә шушындый бәйге оештырганга, тагын да шулай оештырып торыгыз. Бу бик зур бәйрәм. Исән сау булыгыз барыгыз да. Балалар хәсрәте күрмәгез. Бәйрәм белән сезне. Бик зур рәхмәт менә чакырганыгыз өчен. Бик зур рәхмәт, Камил әфәнде. Әйдәгез инде хәзер җиңүчеләргә дә күчәбез, әйме? Энҗе Файз Рахманова, Казан. Сезнең алкышларыгыз. Котлыйбыз сезне чын күңелебездән. Әлмәт районы Диләрә Гыймранова. Хәзер Диләрә ханым сезне дә чакырабыз. Алкышларыбыз тынмый. Тагын бер җиңүчебез Диләрә Гыймранова, Әлмәт районы. Рәхмәт сезгә. Һәм инде өченче җиңүчебез Ләйлә Галимуллина Чаллыдан килгән. Ләйлә ханым, котлыйбыз сезне чын күңелебездән. Tag'in bir bor bek zo'r rahmat sizga. Aytaksizlik ko'maklab tushib, fotoga tushib. Bek zo'r rahmat. Rahmat. Kamil әфәнде әйткәнчә, бәйрәмебезгә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Гатов улы Әхмәтов үзе килә алмаса да, бәйгедә җиңүчеләребезне котлап шәхсән үз исеменнән бүләкләр җибәргән. Рәхим итеп кабул итегез. Җиңүчеләребез төшеп тә киткән иде.
Tag'in bir qat alqışlaylik ularni. Rahmat. Hozir sahnamizga Tataristonning ot qozongan artisti Gulshat Imamiyevani chaqiramiz. Qarshi olasiz. Rahmat, bek zo'r xayrli kunlar bayramlar bilan sizni. Dunyolarimiz tinch bo'lib, birga bo'lib, shushlar aytib, motor etib yasharga nasib etsin. Bek shodmiz sizning ishni xosdan. Xotin-qiz baxtim, ani baxtim tilim. Rahmat baringizga. Gulshat Imamiyeva. Rahmat shahrimizga. Biz endi davom etamiz. Hamda ikkinchi turkumga ko'chamiz. Bu yillar ikkinchi aniyim nominatsiyasida jilgan xotlardan. Rahila Zaynulina. Do'stim ko'p bo'lmasin, bir kun kelib bu dushmanga aylanirga mumkin degan edi ani menga kelib kelin bo'lib tushgachdi. Do'stlar izlov kerakmadi-da. Ani mening eng yaqin do'stim va sirdoshim da bo'ldi. Bizning orada yashirin bir yo'qtirdi. Qo'shib o'z anim yonina borg'ach kulib, "Ani yorar qo'ydim eli. Xudoy yonida menga rahatrak ding. Siz onun bilan ikkigizda bir tuslaydi" deb siylab qola u ortimdan. Ayye, ikkimiz-da bir tusli. Bir-birimizni yorti so'zdan anglaymiz. Biringi shubin o'tgan yerdan Peremesh yoshisi keldi deymizda, borasini tashlab, peremesh pishirga kirib ketamiz. Shilaklarda, shuplarda, bo'raznada yotib qola. Ikkinchi kunni shiramizda baribir birga ishlab bitiramiz. Tug'an kunlarga-da ani bilan birga shirib ketamiz. Biz hatto to'qmashni da ikkimiz birga kesamiz. Ikkovi birga ishlab ko'ngilliroq. Bir tutunsak, birar shilak to'qmash kesib qo'yamiz. Mana shunday yozma. İkinci jingishimiz Rawiya Shaymulina. Kelin bo'lib tushganima 43 yil.
Birinchi kundan o'k "Ani" deb indashdim. Men kelib bo'lib tushganda ona bori 42 yosh edi, ammo onlarda 100 yoshar ulkanlar zirakligi bo'lgan. Әлі ko'pdan tugul сөйләде. Marcel menga uylanam deb qo'ytqach, Ani uni qo'shisina o'tirtib, "Сиңа bir so'zim bor" dedi. U xalq orasida yuri turgan kishi. Maktabda yozuv so'zlar bo'yicha irotlar orasida qolgan vaqtida bo'lur ish bo'yicha erlar bilan da chiqib ketar, kunlashib deraza ortida yurlik bo'lsang, uylanmaysan. O'z-o'zingni qo'lga olib "Шулай тиеш" deb qabul etsang, uylanasan o'g'lim deb anglatgan. Bu bit oltin harflar bilan yozilirlik kengash. Ikkinchi yozmamiz. Hamida uchinchi yozma Gulnora Ibrohimova. Qo'ynonamning ko'rshilariga, to'g'anlarga bizning Gulnora deb siylawlarini eshitib, shu qadar ko'nglim bo'la. Shit etsam bizniki deb siylashmaysan bit u. Bik yaqin ko'rgan kishigina o'zingniki bo'la ola. Kitapxonachi bilan klub mudirining ishi quyosh boylash boshlana. Choralar bo'lganda tunligini qo'ydilar. Men qo'ytmish yo'qlarga da yotmaydi Ani. Kelindashim Noila Pasili. Ani bizga tushsa ko'kdan ko'zingni olmay. Narsa qoraysan unda deymiz. Bulut kela ko'rmasin deb qoring. Bizning Gulnora yashindan qo'rqadi. Men shimlabda yashindan bek qo'rqam shu. Ani qo'yag'ina borsa da Gulnora qo'rqadi. Bulutdan olda shobib qaytib jetaydi uyga. Shunday motor yo'llar. Ikkinchi Ani nominatsiyasida jinguvchilarni, xot avtorlarini ham ularni qutlov uchun tag'in bir qat Komil Efendi sizni sahnaga chaqiramiz. Rahila Zaynulina ham oning qo'ynonasi Fuadiya opa. Rahim etiga sahnaga, ular Boltash rayonidan. Orshar rayonidan Gulnora Ibrohimova ham oning qo'ynonasi Gulsariya opa, ammo qizg'anish o'g'ri sababli Gulsariya opa o'zi kela olmagan. Gulnora xonim sizni chaqiramiz. Шулай Оршар районынан Рауия opa Шаймулина ham oning qo'ynonasi Klara opa. Mening yoqdoshlarim ekan. Klara opa shekmisizmi? Aydagiz tog' bir qat olqishlab olib jingishlarimizni bek rahmat sizga. Bek motor xatlar yozgansiz. Alkışlarımızdan jingishlarimiz yo'g'adan to'suymiz. Rahmat sizlarga aytamiz. Mana tag'in bir xonim qoldi televizordan. Klara opa, mana. Gulnora xonim. Bu davet bitmeyecek. Hamile Klara opa da qaldaymi? Motor opa. Bir kishi de bo'laksiz qolmadim ekan edi.
фотоларда төшәбез әйе. Бик зур рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт сезгә. Тагын бер тарих турында сөйләйм әле, менә мин алар турында сөйләгәндә елыйсым килә, сез ничектер? 1994 елның 20 апреле Камал театры сәхнәсе. Бу көнне анда Сөембикә журналы һәм Ак калфа хатын-кызлар оешмасының Киленбикә дигән бәйге томашасы уза. Зур сәхнәгә бөтен татар халкы каршына 7 ханым чыга. Азнакайдан Зөлхия Миннеханова бәйгенең утырма дигән өлешендә ире һәм 3 улы белән чыгыш ясый. Уларның берсен Салават Миннехановны біз барыбыз да бик яхшы беләбез. Шулай бит. Ул чакта журналга интервью биргәндә Зөлхия ханым мин киленнәремне кызларым итеп кабул итәрмен. Биянайымны кабатлый алсам иде дигән иде. Гомер бик тиз уза шул. Зөлхия ханым инде күптән үзе кайнана. Бүген ул бездә кунакта каршы алабыз. Я ханым. Hayırlı gün, hürmetli Сөембикәлеләр, кайнаналар, киленнәр һәм менә шушы бәйгедә катнашучы барлык килгән тамашачыларны Азнакай халкы исеменнән сәламлыйм әле. Кабул итегез. Әйе, менә гомер дигән әйбер шулай тиз узып китә икән ул. 31 елдан соң менә шушы тагын мин кабат сәхнә түрендә басып торам, Сөембикә сәхнә түрендә. Ул бик зур улы, бөтен татар дөньясының да резонанс алган, яңгыраш алган бәйге булды. Ул бәйгедә әйтеп тә китәрләр әлбәлки 110 гариза кирип, шуларның 14-те финалга узды һәм шулардан иң дигән киленнәрне 7 киленне сайлап алды Сөембикәлеләр. Бу еллар буена барган конкурс. Һәм инде мин бәхетемә шушы 7 килен арасына эләктем, 3 улым белән, ирем белән бергә. Рәхмәт. Мин инде үземне күрсәтер өчен дә килмәдем анда. Мин килдем затлы сүзләрен ишетергә кайнаналарның. Булган киленнәрнең дишик иттереп, кайнана белән килешеп яшәгәннәрен тәҗрибә алырга дип килдем. Һәм мәдәният хезмәткәре буларак үземнең Азнакаемда шушы әйберне оештырырга, ничек оештырыла микән дип, менә шулай дип килдем. Һәм инде билгеле матур иттереп чыгыш ясаганнан соң, күп дөньяның төрле җирендә таралган татарлар белән шушлай аралашканнан соң, атналар буена, айлар буена кайтып мен үзем шушы Киленбикәне үзебезнең Азнакайда оештырдым һәм Сөембикә журналының вәкилләрен чакырып жюрига һәм үзебезнең жюри әгъзаларын чакырып шушы әйберне оештырдым. Һәм мин бүген бик зур иттереп рәхмәт әйтер идем шушы бәйгеләрне башлап җибәргән Роза ханым Туфитуловага. Аннан соң рәхмәт. Исән сау булсын берүк. Һәм китте татар кызы дигән конкурслар, китте ак яулыклы әбиләр дигән конкурслар. Буларның барысында районнарда, Татарстанда һәм бөтен татар яшәгән җирдә бәйгеләрне оештыра башладылар. Менә бүген дә Сөембикәләр тагын менә шундый мөмкинлек бирде. Киленем мөмкинлек бирде, урта киленем шушы сәхнәгә чыгарга. Гомер дигән әйбер узып китә икән, ул артка борылып карасаң, әйе, менә гади кеше эшли торган әйбер барысы да эшләнгән, гаилә белән агач утыртылган, үй салынган, 3 малай үстерелгән һәм ниһаять мин кайнана ролендә. Инде ничә еллар үзем урта килен идем, хәзер кайнана ролендә басып торам. Артка борылып караганнан соң карыйсың да, менә бит
шушындай эшләр эшләнгән икән. Менә нинди тормыш тәҗрибәсе тупланган икән дисең дә, Аллаһка шөкер. Балаларым исән сау, гаиләм исән имин, һәм бер дә үкенерлек түгел әле. Менә шушындай матур тормышта яшибез икән дигән фикергә киләсең. Рәхмәт тагын бер тапкыр сөембикәлеләргә, рәхмәт киленнәргә, татар гаиләләре нык булсын. Исәнлектә, тыныч тормышта яшәргә язсын. Балаларыбыз, әниләребез кайгы хәсрәтләр күрмәсен иде. Һәм менә олыгайган сайын кабат уйлыйсың, китәргә дә вакыт җитә икән бит әле дип. Юк, җәмәгать. Яшигәле, оныкларны үстерегәле. Мин үзем китәргә ашыкмыйм әле бу дөньядан. Һәм сезгә Вил Усманов һәм Рөстәм Законов язган шушы җырны да бүләк итәсем килә, кабул итегез. Шәл ягынган кайыннар, алалмыйм күземне гашыйкмын. Күзләрем сагышлы булса да, мин әле китәргә ашыкмыйм. Ашыкмыйм китәргә бу җирдән, кыласы гамәлләр күп әле, гомернең иң татлы чорына. Ашыкмыйм китәргә бу җирдән, кыласы гамәлләр күп әле, гомернең иң татлы чорына. Бары тик керәбез бит әле. Аныклар шатлыгын тоясы, бар әле соң кая ашыгыйм. Сагышлы булса да күзләрем, сиңа тик сиңа ашыгамын. Ашыкмыйм китәргә бу җирдән, кыласы гамәлләр күп әле, гомернең иң татлы чорына. Бары тик керәбез бит әле. Сары шәл ябынган кайыннар, алалмыйм күземне гашыйкмын. Күзләрем сагышлы булса да, мин әле китәргә ашыкмыйм. Ашыкмыйм китәргә бу җирдән, кыласы гамәлләр күп әле, гомернең иң татлы чорына. Бары тик керәбез бит әле. Ашыкмыйм китәргә бу җирдән, кыласы гамәлләр күп әле, гомернең иң татлы чорына. Бары тик керәбез бит әле, гомернең иң татлы чорына. Бары тик керәбез бит әле. Бик зур рәхмәт сезгә һәм Сөембикә журналынан бүләккә кабул итеп алырыз. Безнең бәйгедә Зөлхия ханымның килене, җырчы Гүзәлем дә катнашты бит әле. Рәхмәт сезгә, Зөлхия ханым. Кызыбыз Мәдинәгә дә Зөлхия әни кебек кайнана туры килүен телләр идем дип язган Гүзәлем. Тарих кабатлана. Гүзәлем, сезне дә сәхнәгә чакырабыз. Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар, бик зур рәхмәт. Шушы чарада
катнашуыма бик шатмын. Мин инде Зөлхияни турында әйтмичә китә алмыйм. Без аның белән бик охшаш. Без икебез дә иҗат кешеләр. Безнең хәтта йолдызнамәләр дә бер, без икебез дә арысланнар. Мин инде сөйләгәндә күңелем дә нечкәрә, мин шундый нечкә күңелле кеше. Тизрәк җырны җырлыйм да кире утырыйм. Киләсе җырым барлык әниләргә багышланыр. Зөлхиянигә инде мин капкадан керү белән икенче көнне үк никах укыткачтын, икенче көнне үк исәнме әни, исәнме әти дип килеп кердем. Ул минем өчен беркайчан да теге кайнана дип эндәшмәдем аңа. Һәрвакыт әни дип эндәшәбез. Бик зур рәхмәт әни. Безгә шундый уллар үстереп биргәнең өчен. Зур рәхмәт. Редакциябыз өчен бер вакыйга булды, чөнки ул хатларның берсе икенчесеннән яхшырак, кызыклырак, байрак кебек тоелды.
Кайналарның берсе икенчесеннән акыллырак, киленнәр зирәгрәк кебек. Хатларны укыйбыз да, һәрберсенә сокланабыз һәм жюри турында уйланабыз. Алар ничекләр җиңүчеләрне билгели икән дибез. Жюрина Татарстанның халык укытучысы, Татарстан иҗтимагый палатасы һәм Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыкларның вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләсе комиссиясе әгъзасы Кәмәрия ханым Хәмидуллина җитәкләде. Каршы алыгыз Кәмәрия ханымны. Hayırlı gün, muhterem cemaat. Bu konkursuna şuşlay kelgen yazmalarını, kaputinin tavuşunu bitken biraz. Kelgen yazmalarını okup çıkkandan soň jеңүүчүләрне jüri әгъзалары bir tavuştan birisi bilen ikincisi kilişip, tavuş berip şulay sayladılar, bir kitmelerge, bir kitip koydular, tarihka kirir diye oylabız. Yazmalarda бәхет турында yazılgan idi. 35 yazma kelgen. Bütünüsen beyne okup çıktık. Әйе, бәхет турында. Әмма havadan tau булып ишелеп төшкән бәхет турында түгел. Зур тырышлык белән, гаҗәпләнерлек сабырлыклар белән, акыл белән яулап көрәшеп алынган бәхет турында. Бәхет килгән, бәхетле саныйлар бөтенесе үзләрен. Бит халыкта гыйбарә йөри. Бәхетле гаиләләр бөтенесе бер төрле бәхетле, бәхетсезләр үзенчә бәхетсез диләр. Менә соңгы язманы укып чыктым да, күземнән яшьләр килде, уйга калдым. Бит шушы 35 язмадан чыгып, бәхетлеләргә хас гап-гади кагыйдәләрне шәйләргә мөмкин икән бит. Һәм үземә язып куйдым. Бүген, мөхтәрәм җәмәгать, шул язмалардан язып алган 5-6 бик гади кагыйдәне сезгә әйтеп китәргә рөхсәт итегез. Беренче кагыйдә. Бу бик күп язмалар аша уза бу кагыйдә. Тормышны бәхетле итү өчен иреңнең әнисен ярат. Менә кагыйдә. Икенче кагыйдә. Гаиләдә киеренкелек туса, киленең ягына бас, киленең якла. Һәм безгә килгән язмаларда bu şulay күренә дә. Кайнана кызларына кием алганда, киленде дә кайгыртырга тиеш, бәлки беренче чираттадыр. 4-нче кагыйдә. Бик гади инде ул. Килен төшә гаиләгә. Беренче мәртәбә камыр ризыгын әзерли. Уңмый камыр ризыгы. Тәнкыйтьләмә киленне. Менә безгә килгән язмаларда, бик күп мисалларда кайнана әйтә. Син әле плитәгә ияләнмәгәнбезсең. Ияләнерсең, булдырды. Менә кагыйдә. 5-нче кагыйдә. Бөтен язмалардан күренеп тора. Татар гаиләсенең бәхете камыр башларына, аш суга бәйле. Безнең гүбәдияләребез, шәкшәкләребез, өчпочмакларыбыз юкка гына дөнья күләм танылу алмый торгандыр дип уйлыйсың. Шушындый гасырлар буе аларны үзе белән алып баручы татар гаиләләре бар бит. 6-нчы кагыйдә. Юк, бу 5-нче. Берсен әйтмичә калдырганмын әле. Шулай ук, бәлки сәгерсенерсез,
бәхетле гаиләләрнең бик күбесендә әни кеше гаилә бюджетын алып бара. Банк ролен үти. Акчаң да саклана, юкка барга тотылмый да, кирәк чакта синең һәр вакыт акчаң бар. Һәм 6-нчы кагыйдә сезгә әйтергә теләгән мөхтәрәм җәмәгать, тетрәндерде әлбәттә бер язма укып чыктым да, күздән яшьләр тулды. Күтәрә алмаслык авырлыклар килгәндә бергә күтәрергә кирәк. Бу бик күп язмаларда күренеп торды. Менә яза киленнең беренче баласы сабые авыру туа. Авыру балалар өчен балалар йортына бирү турында уйлап та карамыйлар. Кайнана үз өстенә ала бу эшне. Ул баланы карый, ул аңа табиб та, ул аңа җыештыручы да, пешекче дә. Менә кайнана шушлай итеп баланы 16 яшькә җиткергәнче фидакарларча үз-үзен корбан итү дәрәҗәсендә тырыша. Менә киленнең пенсияга чыгу вакыты җитә. Киленнең туган көне айның 26-нчы числосында. Эштә әйтәләр, 4 кенә көн эшлә инде. Ай тамамлансын диләр. Килен кайтып, бу эшне, бу сүзләрне кайнана белән киңәшләшә. Һәм кайнананың җавабы килен 4 көн түгел, 4 сәгать тә эшләмисең ди. Менә бу үз-үзеңне корбан итүнең, фидакарьлекнең нинди югары дәрәҗәсенә, нинди көчле кульминация нуктасына барып җиткән. Бу кайнананың үзе чынбарлыгы, үзен kurban итү дәрәҗәсе. Мөхтәрәм җәмәгать, бөтенегезне котлыйм. Рәхмәт сезгә язмаларыгыз өчен. Сез безне илаттыгыз, көйдердегез, тәрбияләдегез. Бик зур рәхмәт. Сөембикәлеләр, зур рәхмәт сезгә. Традицияләрне, безнең атаклы Роза Рахматуллалар башлаган традицияләрне дәвам итүегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм менә Мурат Гутович җитәкләгән бу комиссияга шул хәтле рәхмәтле булдык. Бу чыннан да поддержка ясарга, ярдәм итәргә лаеклы проект. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Камилия Зинуровна, бик зур рәхмәт сезгә. Siz инде аңлагансыздыр, килен һәм кайнана бәйгесе гади генә бәйге түгел, чыннан да җиңүчеләрне билгеләү бик авыр. Шуңа жюри төп җиңүчеләрдән тыш махсус бүләкләр дә әзерләде. Ул хатларга да күз салыйк әле. Әнинең 100 яшьлек юбилее узды. Авырый башлагач кызларын чакырдык. Әни, күзеңне бер генә ачып кара әле, кызларың килгән, ничек матурлар дим. 3 кызы каршында басып тора. 4-нчесе кая дип сорап куйды әни. Опалар бер-берсенә карап куялар. Әни саташа бугай дип уйлыйлар. Әни, без бит өчәү генә диләр. Юк дип сызды. Ә мин әнинең баш ягында басып торам. Кемне әйтәсең, әни дип сорыйм иелеп. Кулын теземә куйды да әкрен генә. Нинди генә вакыт булса да, бер кайчан да үзегездән калдырмадыгыз. Игътибарсыз итмәдегез. Мин сезнең белән бик аз тордым, чыгып киттегез. 40 елдан артык яшәгән кечкенә кызым бу минем, диде әни кызларына минем турында. Биектау районынан Асия Зирзизованың 100 яшәр әниебез язмасыннан бер өзек бу. Асия ханым, мондамы сез? Сезне сәхнәбезгә чакырабыз.
Hamida Asiya Hanım Zilzizovna Kutlau, maxsus bo'layotgan topshiriq uchun so'z Tatarston Respublikasi Davlat Совeti deputati, Tatarston Respublikasi Davlat Совetining Marhamat Milosердие xotin-qiz deputatlar birlashmasi a'zosi, Bola City maktabining general direktori, Begining jyuri a'zosi Albina Nasirovaga beriladi. Albina Hanım, sizga. Bek zo'r rahmat. Tatarston davlat xotin-qiz deputatlar uyushmasi, marhamat uyushmasi ismidan chin ko'ngildan bugun sizni salomlarga, qutlarga ruxsat etingiz. Shundanda, hurmatli qo'noqlar, mana yaxshi kelin, mana degan qo'ynona bo'lurga bizni bir qayda o'rgatmaylar. Maktabda da, universitetda da o'rgatmaylar. Shulay biz endi oilada ko'rganni qabatlaymiz. Mana shu shunday choralar, belgilar uyushtirganda ham shu shunday iskitkich, g'ibratli maqolalarni o'qigach, shundan da u belgining kerakligini, aktualligini anglaysan. Shulay mana men o'qib chiqdim ham anlarsın kim bilan gina uchrashmam, kollegalarga borisini da söylab yurdim. Qora g'izali qizlar, men aytam, shu xatli ko'ngillarni titrantirgich shu maqolalar ularning da o'qisi kela boshladi. Hatto menga rus kollegalarim aytdi, "Qoralib, u xatlarni ruschaga tarjima etib menga bermassizmikan? Menim da o'qisim keladi" dedilar. Shunga ko'ra, haligi belgining kelajagi umidli bo'lsin edi. Yildan-yil mana shu shulay birgalashib, motor zallarda ko'rishib, bir-birimizni qutlab jiyilishirga yazsin. Shulay bit. Ham mana shu maqolalarni shundan da ikki tilda, uch tilda aydagizali nashr etib ulashik. Ham mening bugungi tilagim shundan da mana yoshlar bugun ko'proq o'qisinlar edi shu shunday maqolalarni. Iskitkich, g'ibratli, o'rnak bo'larlik misollar. Endi men o'z shiratimda ruxsat etingiz, mana shu 100 yashar aniyimiz degan maqola bizga shundan da bek ko'nglimizga yotdi. Ham Asiya xonim sizga bizni topshirasiz kelib, ruxsat etingiz bo'laklarga. Buyuk Tovrayni Asiya Zilzizova, sizning olqishlaringiz. Asiya xonim, bek zo'r rahmat qatnashganingiz uchun, shu xatli jili, motor maqola yozganingiz uchun uzun umr tilab qolamiz sizga. Umuman barliq qatnashuvchilarga men chin ko'ngildan uzun umrlar tilayman. Motor turmushlar, oila baxti, bolalarimiz, unuqlarimiz shundan da har birimizni shodlantirib tursin. Bek zo'r rahmat. Rahmat sizga. Biz endi davom etamiz. Butun dunyo Tatar kongressining maxsus bo'lagi bilan bizning ani dunyoda bir yozmasi uchun xaridor bo'lgan Fanzila Xayriyevlar bo'laklari. Ular oqtanish aynan. Fanzila Xayriyeva xotinan bir necha yil. Bizning oilani men umurtaga tinglar edim. Ani bizning ship-shin ona qurt. Bolalarni, yaqinlarni, tuvan tomoshani, qudog'ilarni yeyib turishi izgi jonu. Beranga o'tirib olurlar, pishanga tushirlar, suvim suyular, qoz umalari. Jinasin bütün bolalari yeyilib, o'yin kulki bilan ko'maklashib boshqarabizda ishni tezgina tamomlab, sin qo'ltig'idagi oyoq ishida olmag'ash shumurtlar ishig'idagi ustal ortida tobin quramiz. Ati xromkada o'ynay, biz yig'laymiz. Nega motor yillar. Xalida opa, Fanzila sahnaga rahim etingiz. Bo'lakni topshirish uchun butun dunyo Tatar kongressi qo'shindagi butun dunyo oq qalfaq Tatar xotin-qizlari ijtimoiy uyushmasi raisi Qadriya xonim Idrisovani sahnaga chaqiramiz. Qadriya xonim. Yirekne mandaydı, yirekinde ben özrüyüm. Mene bugün biri de oturganda kelip kürü bilen. Zalda avru şu xatli rahat. Bu indi min ulim avrusu yaxşı bulgan xalıq jeyilganmında. Hem biz bu zalını şuşu matur avraga kumgenbiz. Hem her birimiz rahatlanıp oturar. Çünkü her bir çıkan kişiden ul kutlauşıma, ul alıp baruşıma baltik matur sözlerini işitebiz. Mene көп vakit uylanasın. Transport yürütüğü için, tanıklık alu için biz okuyuz. Yürütüp qarayız. Bir barabız, iki barabız, üç barabız. Onun neçe tapkır varmışa qoşaqda bire olmayız. Çünkü transport yürütüge bizden hukukumuz yok.
Менә тормышны алып бару өчен, тормыш көтү өчен бер каяда укытмыйлар. Менә бик гаҗәп әйберләр бар безнең тормышта. Чөнки малаең үсә, кызың үсә, өйләнергә тиешсең, өйләнергә тиеш, кияүгә чыгарга тиеш, тормышка чыгарга тиеш дип әйтәбез. Ләкин ничек булырга, кайчан ничек итеп гамәл кылырга, аны бары тик иде әтияне түгел, минемчә, күбебезнең әбекәй бабакайлар дәвәтиләр менә аңлаша. Һәм аңлата да белә. Менә шуңа күрә дә безнең гаиләдә, менә 3 буын гаиләсендә үскән балаларыбыз тәрбиялерәк тә, тормышчанрак та, һәм алар киләчәккә ныклы тормыш алып барырлык гаилә башлыклары һәм гаиләдә әниләр вазифаларын үтиләр дә. Менә бүгенге, менә шушы бәйге, бу бәйгегә Лариса ханым шалтыраткач миңа, ул инде кадер рәисенә сезгә кирәк була торгансыздыр жюрига дигәч, мин сөенеп риза булдым. Һәм ул 35 әсәрне бер генә тапкыр укымады, мин кайберсен 2-3 тапкыр укып чыкканнар булды. Чөнки шул кадәр алып китә ул. Чөнки ул безнеке, безнең тормыш, безнең калебебезгә туры килгән яшәеш монда язылган. Һәм менә шуларны укыганнан соң инде билгели башлыйсың, кара әле моныкы булай икән. Әнесе кайнанасы белән шулай яшәгән дә, ул вафат булгач, теге дөньяга киткәч, үкенә башлаган икән. Менә һәрберсенә фикер уяна башлый. Һәм үзеңне уйланырга мәҗбүр итә. Менә бүген әйтелде, 3 телдә улар басылып чыксын иде дип. Китап бастырып чыксын иде дигән фикерләр дә бар. Мин уйлыйм, китап итеп ничек тә бастырып чыгару җаен карап, бу китапны үзебезнең милләтебезнең балалары кияүгә чыккан, өйләнгән вакытта ЗАГС бүлүләрендә бүләк итеп тапшырып, тормышка бер ачкыч итеп биреп җибәрсәк бик яхшы булыр иде. Мин гел шуның турында гына хыялланып утырам. Кирәк бу. Укытырга кирәк. Һәм инде менә бер права биргәнрәк бер нәрсә килеп чыгар ул безнең. Бүгенге сәхнәгә менгән гаилә турында мин бик күп сөйләр идем. Сөйләргә булыр иде. Мин бу гаиләгә күптәннән сокланам. Менә язмыш шулай бит, ул туры килде бу гаилә Казанга килергә. Һәм менә шушы бәйгегә катнашырга, һәм менә бәйгегә катнашкач кире алар турында укырга һәм кире уянып киткәндәй булдым. Әйе, бу гаилә бар безнең актанышыбызда. Ул Байсар җирлегендә яшиләр. Бүгенге көндә бик матур гаилә. Мин ирекне биебәт беләм. Ул комсомол секретары булып авылда калды, шунда бер каяда китмәде. Һәм үзенә бик матур, карагыз әле, шундый матур гүзәл затны сайлап алды. Ул аларга килеп тора. Чөнки бу апа, гомумән ул анда актанышта кем белә бу апаны, ул бер генәс кәлимә сүз дә аның турында бер начар фикердә әйтә торган түгел. Ул шулай булган, шулай булып кала, шулай булачак ул киләчәктә дә. Алар шул хәтле изге гаиләләр, шундый, мин инде сөенә әйтәм, Аллага шөкер, бу гаиләне мин алар турында сүз әйтергә мөмкинлек була һәм бүләк тапшырырга мөмкинлек булачак икән дип сөенә алдым. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай изге җаннар булганы өчен, Байсарны Байсар итеп яшәткән өчен. Чөнки көндә мәдәният сараенда ни генә булмый. Казаннан кайткан егетләр, кызлар, менә ичмасам бездә дип сокланып киләләр. Анда кайтсаң да була, мәдәният сараена чыксаң да була. Бу бала гаиләсе белән бергә нәрсә генә оештырмый анда. Бүген авыл яши икән, аларның бихисап зур өлешләре бар Байсар авылының яшәешендә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең алда баш иябез. Һәм бөтен дөнья татар конгрессы, аның җитәкчесе Васил Габдулгаяз улы исеменнән сезгә тагын бер кат бик зур рәхмәт. Исән сау булыгыз. Матур гаилә белеп шулай яшәргә язсын. Монда катнашучы бөтен гаиләгә дә бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән бик зур рәхмәт белдерәм. Исән сау булыгыз. Хәзер бүләкләрне тапшырабыз. Менә Корт оясының анасы диделәр. Менә күрәсезме, килен, әле кемгә икәнне әйтелмәгән, әле инде ул әнине чыгарып бастырды. Һәм менә сезне һәр вакыт җылытып торсын.
Тагын бер кат алкышларыбыз белән котлыйк җиңүчеләребезне. Рәхмәт сезгә. Менә минем иреккә бер бүләк бирәсем килә. Менә ирек ике хатын кыз бит инде сезнең өйдә. Мин сезгә бик зур эш итмим әле хатын кызлар. Бөтен дөнья татар конгрессисеннән татар миллиончыларын бирәм дә ирек. Бер көнне берсенә шушы ашны пешергән ди, икенче көнне икенчесенә. Шушы китап беткәнче рәхәтләнеп, тәмле ашлар пешереп, гөрләшеп яшәп язсын. Амин, шулай булсын. Без рәхмәт сезгә. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Чыннан да бүген искиткеч, күркәм, матур бәйрәмнәрнең берсе. Һәм без гаиләбез белән менә шушы сәхнәдә басып торуыбызга шиксез шатбыз. Һәм инде менә шушы конкурсны оештыручыларга бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Чөнки мин бүгенге конкурста катнашып, әниемә булган хөрмәтемне җиткерергә тырыштым. Безнең әни чыннан да дөньяда бер. Аның кебек изге күңелле кеше дөньяда юктыр. Мин әнидән бик күп нәрсәгә өйрәндем. Ул бит мине каршысына утыртып, "Фәнзилә, шулай эшлә, булай эшләргә кирәк" дип өйрәтмәде. Мин аның яшәешеннән карап өйрәндем. Кешелекле булырга, ярдәмчел булырга, дөньяны яратырга бик күп нәрсәләргә өйрәндем. Без инде 22 ел күршеләр генә булып яшәсәк тә, бер гаилә кебек яшибез. Һәм әни шушы сәхнәдән сиңа бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Һәр вакыт безнең белән янәшә булганың өчен. Безгә һәр вакыт үзеңнең акыллы, төпле фикерләреңне җиткереп торганың өчен. Ачык йөзле, киң күңелле, ярдәмчел, сабыр һәм түзем булганың өчен бик зур рәхмәт. Әле тагын озак еллар сау сәламәт булып, бай, матур, мул тормышта балалар, оныклар куанычын күреп, бер-беребезгә кирәк булып, бер-беребезгә терәк булып, матур итеп яшәргә язсын. Һәм инде хөрмәтле дуслар, әлбәттә моның өчен дөньяларыбыз тыныч имин, күкләребез аяз булсын иде дибез. Шулай бит? Һәм хөрмәтле дуслар, инде рөхсәт итсәгез, безнең якташыбыз Фәнәвис Дәүлетбаевның бик тә матур мәгънәле бер эчтәлекле шигырен укып үтәсем килә. Килен һәм кайнана. Сөенеп кенә торасы, улын кайгыртса ана. Улы кебек якын итсен, киленен дә кайнана. Гаиләдә дуслык булса, тормышлар тиз җайлана. Бер-беренә юл кыйганда, килен белән кайнана. Кайнанам дип, алтыным дип, назлап дәшсен килен дә, кайнанасы кадер хөрмәт күрсен картлык көнендә. Килен кайнана дуслыгы гаиләне ямьләсен. Туганлыкка нигез булсын, татулыкка әйдәсен. Шәп минем кайнанам диеп, шәп минем килен диеп, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, яшәсеннәр сөенеп. Якын сердәшче булсыннар кайнана белән килен. Изге затлар, фәрештәләр сакласын алар өен. Рәхмәт бик зур. Бик рәхмәт сезгә. Рәхмәт матур гаиләгә. Бик рәхмәт. Без дәвам итәбез. Һәм чираттагы хатка күчәбез. Кайнанам белән кайнатам мине үз гаиләләренә бер нәрсәсез кабул иттеләр. Беренчедән ишле гаиләдә үстем, муллык күрмәдек. Килен бир нәрсә дип күрсәтерлек пәрдә түгел, бер кул яулыкта алып килә алмадым. Күлмәк пәлтә ише киемем дә юк. Нәгыймә әни белән Габдрахман әти халатка, күлмәккә дип үзләре миңа шпатель тукыма бүләк иттеләр. Әни әйтә, Римма, кибеткә барып кайт әле, аш яулык җәймәләр бар микән ди. Карап кайттым, бар. Әни миңа акча тоттырды, бар да шуларны алып кайт. Бер кемгә әйтмә, минем бер нәрсәсез килгәнне әни үз кызына да белгертмәде хәтта, һәм бер кайчан да кабат искә төшермәде ул чакларны. Бер дә битәрләмәде. Әгерҗедән килгән Риза Бәхил мин язмадан юллар бу хат авторын Римма ханым Җаббарованы сәхнәгә чакырабыз. Бүләкләү өчен сүз Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы Бөтен Россия татар гаиләсе фонды директоры Миләүшә Гайфуллинга бирелә. Миләүшә ханым, сүз
сезгә. Котлыйбыз җиңүчебезне. Hürmetli milletvekiller, mene bәхет диңгезендә кыйнабыз. Бәхет диңгезендә кыйнабыз, бәхетле парлар белән, бәхетле әниләр, бәхетле киленнәр, бәхетле балалар белән утырабыз. Горурланабыз. Татар милләтендәге мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек бөтенебезнең дә күңеленә күчә. Менә бу чараны шундый матур иттереп уздыручы Сөембикә журналына мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә бу шушындый матур чараны уздыруга күпме көч, күпме тырышлык, күпме кешеләрне ярату, күпме хезмәтеңне ярату чагылып тора. Без бәхет диңгезен күрдек, бәхетле парларны күрдек. Бәхет нәрсә дип сорыйсыз сез? Ничек аңлыйсың бит бәхетне? Без бәхетле, халык якын иткән, җыр һәм моңнар белән бәхетле. Бәхет дип саныйм мин тагында, иртәләрен кичен янымда, яшьлектәр тестәп җаннарыма, сөеп багар күзләр барында. Бәхет бит ул рәхмәт сүз алсаң, күңелләргә шатлык нуры салсаң, нәни генә бер игелек кылсаң, ваклыклардан өстен кала алсаң. Без бәхетле. Чөнки бу җиһанда алтын көмеш кыймый бәхетне. Без бәхетле саф хисебез белән, көчле рухыбыз белән бәхетле. Без бәхетле, бик бәхетле. Мин сезгә бәхет телим, сәламәтлек телим. Сәламәт кешегә бөтен нәрсә кирәк. Сәламәт булмаган кешегә сәламәтлек кенә кирәк. Бәхеттә, сәламәтлектә яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Матур итеп фотога да төшегез. Бәйгедә катнашуның сырын әйтәсем килә. Монда килгән бөтен әйтәм. Ни өчен? Минем күптәннән борчыла торган бер нием бар, сырым бар. Ни өчен мин анда катнаштым? Мин шул Сөембикә журнал аркылы бөтен яшьләрне чакырдым. Киленнәрне, пиратлар, кияүләрне, нинди булырга тиеш татар гаиләсе. Татар гаиләсе булырга тиеш үрнәк бөтен җир шарыбызда. Менә шуның өчен мин катнаштым. Бик зур рәхмәт, тагын бер кат алкышлар белән озатып калыйк җиңүчебезне. Һәм дәвам итик. Без гел бергә концерт театрларга да бергә йөрибез. Әнине йөртәсем һәм аңа күрсәтәсем килә. Игътибар иткән булсагыз, мин бер тапкыр да кайнанам димәдем. Яратмыйм ул сүзне. Әйтмим дә. Кайнана дип ике арада ниндидер бер киртә турса гына әйтә торганнардыр мөгаен. Мин әни дим. Безнең тормышлар шуның кадәр үрелгән ки, безне әнисез, әнине безсез күз алдына да китереп булмый. Берәү генә бит ул, бердән-бер. Менә шундый язма. Бар җылны сиңа бирәм, әни, язмадан юллар бу. Аны безгә Казаннан Эльвира Иззатуллина юллады. Концерт театрлар яратучы бу килен һәм кайнанага Эльвира һәм Фидалия апа Иззатуллиналарга Кәрим Тинчурин исемендәге татар драма һәм комедия театры шулай ук махсус бүләк әзерләде. Әмма кызганычка каршы кунаклар бүген килә алмады. Бүләкне аларга һичсез тапшырачакбыз. Хәзер сәхнәгә, беләсезме кем чыга? Бик асыл егет. Татарстанның халык һәм Башкортстанның атказанган артисты Рөстәм Асаев каршы алабыз.
Ышылып сүйгеніме қанатlandырар көңілді сүйдіре білген күні өмір бақи сүйі бақи қанатлы көңілдерді сүйіп биту гүллер керек сүйіп биту гүллер керек су сибергіз гүллерге гүллерге Yıllarım boylap bilerim Kilmimin jilergine Yaşavlar yaşav şekilde Dostlarım belergine Ömür balıkı, dostluk balıkı Balkılan kömürlerde Dostluk bitu güller gerek Dostluk bitu güller gerek Sosi vergis güllerge Güllerge Beyrenler Kırmadaniler Kırmadı gelinler Ömür altı Dostluk balığı Balkılan kömürlerde Dostluk bitu güller gerek Dostluk bitu güller gerek Sosi vergis güllerge Sosi vergis güllerge Güllerge Бик зур рахмәт, хәерле көннәр, хөрмәтле кайнаналар, хөрмәтле киленнәр. Моны кайнана белән килен арасындагы татулык кына ул бит алар өчен генә түгел, ул иң мөһиме кайнананың улы, киленнең тормыш иптәшенә бик кагыла торган әйбер. Әгәр дә сезнең татулык бар икән, ул олы зур бәхет. Менә шул гаилә өчен бик зур бәхет. Исән-имин булыгыз, шулай тату булып, исәнлектә, саулыкта яшәргә Ходай насыйп итсә, инде гөлләргә су сибергә кирәк инде, әйме? Атнага бер 3 тапкыр хәтта, әйме? Шулаймы? Гөлләребез үссен, исән-имин булыйк, бәхетле булыйк. Бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә шулай булыр, калырга язсын сезгә, әйме? Без сезне яратабыз. Сез булмый бер ничектә. Рәхмәт. Бәйрәм белән. Рөстәм Асаев. Рәхмәт. Кадерле кунакларыбыз. Әгәр дә бүгенге очрашу, бүгенге бәйрәмебез сезне сокландырса, гаҗәпләндерсә, уйландырса, димәк, без ниятебезгә ирешкәнбез дигән сүз. Тагын бер кат сезнең барыгызга да рәхмәт әйтәбез. Тигезлектә, иминлектә яшәргә язсын. Ул кызларыгыз бер-берегезне саклагыз һәм инде Сөембикә, без сезнең матур җылы иләрегездә һәрвакыт хөрмәтле, кадерле кунак булсын. Без шуңа бик өметләнәбез. Һәм инде журнал аша очрашулар көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.